لله من أسمائه تسعون وتسعة من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил газим. Аллахумма салли ва саллим галя нәбиина Мухаммад. Бүген без сезгә май аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Алдагы берничә минутта. Май ае башында республикабызда Хәтер көне үтте. Мөхтәсибәткә имамнар җыелды. Баш калада форум булды. Авыл халкы өмәләргә чыкты. Мәдрәсәдә чыгарылыш кичәсе узды. Приют человека үз эшчәнлеген дәвам итә. Мәдрәсәдә кызларга кичә үткәрелде. Әбу Һурайрата анил Мухтари салла алейһиллаһу фил а'сари. Өченче май көнне Казан калабызда Хәтер көне үткәрелде. Өйлә намазына кадәр Татарстан мөхтәсибәтләреннән җыелган аксакаллар катнашында Кол Шәриф мәчетендә чираттагы җыелыш үткәрелде. Әлеге чараны нәзарәтнең Аксакаллар шурасы оештырды. Ошбу җыелышта Буа мөхтәсибәтеннән аксакал рәисе Килдураз авылы имамы Кадим хәзрәт Мөбарәкшин катнашты. Көн тәртибендә зиратларны чистартып, тәртипкә салу өмәләре каралды. Айрат хәзрәт Аюпов татар халкының батырлары рухына багышлап дога кылды. Әбу Һурайрата анил Мухтари салла алейһиллаһу фил а'сари. Унберенче май Буа мөхтәсибәтендә имамнар җыелышы булып узды. Җыелышны Илсур хәзрәт Нуруллин Коръән укуы белән башлады. Имам-мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хасанов мәдрәсәгә ай саен акча җыюда катнашкан һәрбер имамга үзенең рәхмәтләрен белдерде. Имамнарга авыл мәчетләрендә җәйге дини укулар оештырырга тәкъдим итте. Илсур хәзрәт касса, отчет эшләрен тәртиптә тотуны искәртте. Фәим хәзрәт мохтаҗларга ярдәм күрсәтү ноктасының эшчәнлеге турында сөйләп үтте. Әбу Һурайрата анил Мухтари салла алейһиллаһу фил а'сари. Унсигезеннән алып 21 майга кадәр Казан калабызда Милли тормыш һәм дин, унөченче Бөтенроссия татар дин әһелләре форумы үтте. Бу форумда безнең район мөхтәсибәт вәкилләре дә катнашты. Форум делегатлары эшләрен Кол Шәриф мәчетендә җомга намазы белән башлап җибәрде. Аннан Казан Экспода урнашкан күргәзмәләрне карадылар. Унтугызы көнне төп чарада Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашында Милли тормыш һәм дин унөченче Бөтенроссия татар дин әһелләре форумының пленар утырышы үтте. Дин әһелләре форумының пленар утырышын ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Бүген безнең белән бергә Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Унөченче Бөтенроссия татар дин әһелләре форумына эшендә илебезнең 77 төбәгеннән 1000 делегат катнаша. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин да чыгыш ясады. Ул узган 2022 елның вакыйгаларга бай булуын искәртте һәм Россия өммәте өчен күбрәк уңай үзгәрешләрне санап китте. Килешәсездер, Россия өммәте өчен күбрәк уңай үзгәрешләр сизелде. Мисал өчен, ислам финансларын кертеп җибәрү өчен эксперимент эшли башлады. Тукталып торганнан соң хаҗ кылырга мөмкинлек ачылды. Мәскәүдә мәчет салу өчен урын бүлеп бирелде. Казанда, Уфада һәм Мәскәүдә иң эре мөселман уку йортлары өчен яңа корпуслар төзелде. 1100 еллык нәтиҗәләре буенча илебездә кырыкка якын мәчет ачылган, йөзләгән фәнни чара үткән. Дәвамлы булсын! Татарстан Рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнашучыларны терәк һәм киләчәк дип атап, дин әһелләрен бердәм булырга өндәде һәм үзенең рәхмәтләрен аларга белдерде. Чын күңелдән сезне менә Казанда сәламлибез. Ходай кабул иткәч, менә күрешергә насыйп булды. Әлбәттә, быел зур-зур чаралар үткәреп барабыз. Менә ике көн зур-зур чаралар булды. Бүген менә сезнең белән очрашу. Иртәгә безнең бик матур гына ни булырга тиеш, Алла бирсә, Болгарга бергәләп барып, Әгәр дә без үзебезнең татарлыгыбызны, татарның киләчәген булсын дип теләсәк, менә безгә җыелырга кирәк, киңәшергә кирәк, менә шушы мәдрәсәләрне оештырырга кирәк, алар белән эшне оештырырга кирәк. Менә зур-зур спонсорларны үзебез янына тартырга кирәк. Хөкүмәт кенә бу әйберне тарта алмый. Менә монда безнең белән булганыгыз өчен сезгә иң зур рәхмәтләремне җиткерәм. Рәхмәтне безгә әйтергә кирәк түгел, менә без сезгә рәхмәт әйтергә тиеш. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Май ае дәвамында авыл зиратларында өмәләр узды. Чисталык ул, матурлык та, әйбәт кәеф тә, сәламәтлек нигезе дә. Зиратлар, изге урын, анда һәркемнең әти-әнисе, әби-бабасы, туганнары күмелгән. Аларны чистартып, тәртиптә тоту, һәрберебезнең изге бурычы. Май бәйрәмнәре җитү белән, зират өсте чистарту өмәләрен үткәрү гадәткә кереп бара. Раббыбыз эшләрегездән разый булсын. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкатүһ, хөрмәтле дин кардәшләр. Менә безнең дә Госман мәчетендә, Сахарный мәчете дип әйтәбез инде, Сахарный мәхәлләсе. Госман мәчетендә бик күп эшләр башкарылды быелгы елны. Бик күп эшләр башкарылды. Менә инде ел саен шулай кустарниклар матур иттереп кисеп, тигезләп, чистартып, пөхтә иттереп ясап торабыз. Инде менә бүгенге көнне Илсур хәзрәт ярдәм белән, аның э, җитәкчелеге белән инде әйтик, шушы җирләргә э, э, шушы территориядә, мәчет территориясендә коймалар тотынды, рәшәткәләр, яңа рәшәткәләр белән иске рәшәткәләрне алып, инде ул 30 еллык рәшәткәләр иде, аларны инде алып чистартып, менә шушы яңа рәшәткәләр куеп, җирләрне кара җирләр ташытып, менә матур итеп тигезләп, иншалла киләчәктә инде тагын яшел чирәмнәр куеп, э, чәчеп, үстереп булмасмы? Инде шулай туганнар, хәерлесе белән Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын, Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирсен. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. 19 май мәдрәсәбездә кичке һәм читтән торып укучы чыгарылыш шәкертләренә дипломнар тапшырылды. 2022-23 уку елында мәдрәсәне кичке һәм читтән торып уку бүлекләрендә 41 шәкерт тәмамлады. Барысы да чыгарылыш имтиханнарын уңышлы тапшырып, диплом алу дәрәҗәсенә ирештеләр. Диплом тапшыру тантанасында тулы мәдрәсә коллективы һәм шәкертләре катнашты. Бер-берләренә бары изге теләкләр теләнде. Тантана шәкертләр тарафыннан әзерләнгән мул табын артында укыган вакыттагы хатирәләрне искә төшереп, күңелле дәвам итте. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Өч ай элек ачылган Приют человека изге эшен дәвам итә. Өч ай дәвамында Буа шәһәрендә Приют человека кайнар бушлай туклану пункты эшли. Битараф булмаган кешеләр тормышка ашырган проект үз эшчәнлеген уңышлы алып бара. Һәм көн саен йөздән артык кешене кайнар ризык белән тәэмин итә. Меню көн саен үзгәреп тора. Шулпалар, боткалар, ит, камыр ризыклары, пылау әзерләнә. Бушлай хәйрия пунктында теләсә кайсы ярлы кеше төшке аш ашый ала. Пункт Буа шәһәре мәдрәсәсе янында, Либкнех урамы, 77 нче йорт адресы буенча эшли. Сәламәтлекләре буенча пунктка килә алмаган кешеләр өчен көн саен өйләренә кайнар ризыклар китерү оештырылган. Бу хәйрия эшендә катнашкан һәркемгә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Аллаһ сездән разый булсын. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. 26 май мәдрәсәдә укып йөрүче кызлар өчен кичә уздырылды. Биредә һәрбер балага Коръән ятлау, сөннәти догалар, шәргый әхлакый тәрбия дәресләре бирелде. Шул сәбәптән үз мөгаллимәләре Зөлфия һәм Факия ханымнар тарафыннан яшь мөслимәләргә белемне ныгыту бәйгесе үткәрелде. Әлхәмдүлилләһи, нәтиҗәләре уңай бәяләнде. Мәдрәсә мөдиренең беренче урынбасары Мөслим хәзрәт Каримов үз чыгышында алдагы чыгарылыш балаларының бүгенге көндә республикакүләм олимпиадалардан беренче урыннарны яулап алулары хакында искә төшерде. Мәдрәсәбезнең уку-укыту системасын тәртиптә тотучы завучы Радия ханым Хасанова да үзенең үгет-нәсыйхәтләрен һәм изге теләкләрен җиткерде. Ахырда кичә остазлары һәм иманлы кызлар өчен пешерелгән, әни-әбиләренең сый-хөрмәтләре белән әзерләнгән табын артына күчте. Киләчәктә дә Аллаһ Тәгалә барлык мөкмин мөселманнарга игелекле һидиятле тормыш насыйп итсен. Мәдрәсәбез зурдан-зур уңышларга ирешсен. Амин. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Шуның белән эфирыбыз ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Валиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле видео тапшыру караучылар, хөрмәтле дин кардәшләрем, ямьле матур җәйләр белән сезне котлыйм. Шул җәйләр керүе белән безнең изге Зөлхиҗҗә аебыз керәчәк. Сезне шул изге ай белән, хаҗ ае белән дә котлыйм. Бәхетле булыйк, тынычлыкта, иминлектә яшик. Булган сугышлар туктасын, тынычлыктан Аллаһы Тәгалә мул ризыкларыннан, гыйбадәтләребездән аермасын. Бәхетле булыйк. Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле дин кардәшләрем. لله من أسمائه تسعون وتسعة من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى